Менә җәмәгать нәрсә турында сөйлесем килә. Авыллар бетеп бара. Шәһәрләр зурайып бара. Электә ул мәсәлән, мин шунага игътибар иткән идем. Шәһәр кешесе мәсәлән авылга килә, анда кунакхана дигән сүзе дә булмыйдыр хатта кайсы вакытта. Булса да алар кунмыйдыр. Менә мин исемдә 2 катлы йортны төзгәннәр иде. Совхозда, шунда мәктәп янында. Шунда абыйымда тордым мин инде, мәрхүм инде ул. Мәктәптә укыдым. Күршесендә шул катта 3 бүлмәле фатирдамы кунакхана урнашкан иде. Анда исемдә өчүче, ягъни теге урысча летчик, алар теге совхозның далаларына дарумы нәрсәме сибәләр иде. Йомрага каршымы шул. Безгә менә килә авылга бер кеше. Алар һәр чакта авылдашларга килеп, кемдә булса да кунып чыгалар иде. Аны карап та тормыйлар авылдашлар безнең. Бушлай да кертәләр, кунак итәләр, чөнки авылда тормыш шундый гади генә. Алар акча дип тормыйлар. Шәһәрдә әти мәрхүм әйткәнчә, менә чабан булды. Biz менә мин ди монда авылда ди бер адым ясадым ди, 1 тиен кирде ди. Шәһәрдә ди бер адым ясадым, 1 тиен төшеп калды ди. Ул вакытта инде СССР шырында 1 тиен акча. Шулай булды. Шуңа күрә алар нинди эш белән кисәләр дә һәр чакта аларны кунак итәләр. Әле мин сөйләгәнем урыс телендә бик күп, китапта да язганым, хатта мин мәктәптә укыганда яратадыр кинога йөрергә. Ул мин инде әти мәрхүм мине төпчегенә караганда алай яратмыйдыр. Шуңа күрә миңа кайсы вакытта катырак мөнәсәбәте буладыр. Шул мин кино карыйсым килә, бездә телевизор алмады, ул күзегезне бузасыз, дәресләрне хәзерләргә вакыт булмый дип, анда өйдә эшләр, мал карарга, шуларга вакытны исраф итәс дип, шуңа күрә телевизор алмады. Кино күрәс килә. Атнасына 2 тапкыр балалар өчен кино шунда. Шунда атнасына бер җибәрә, икенче җибәрми. Анда тавыклар астыннан йомырка аласың да барып кибеткә тапшырасың. Я йомга шимбә бер шиша табасың да барып тапшырасың, шунага 12 тиен бирәләр, 5 тиен кино. Йомырка 67 тиен. 2 йомырка барсаң шул берне ташырга уңайсыз инде ништер. Шул буладыр. Шунда кайтасың, үйгә кайтасың бит. Әти мәрхүм әйтәдер, сыер ди үзен ашаган өенә кайта. Шун кебек ашаган җиргә кайтасың кинодан. Үзәк тетрәнеп кайтасың, менә урышыр дип әллә ничек урышмада. Шунда әни мәрхүм чакыра ашка, килеп утырасың сәкегә, әти сырый кинода ашатмадылармы ди. Әллә ничек урышмый инде шунда да. Шул. Инде бераз хәйлә эшли башладым, сөйләдем инде, кайтып киләм. Аучылар, балыкчылар, октябрь, ноябрь салкын, алар далада куналмыйлар, эшләр. Шуңа күрә алар балык тоталар да, авылларын урамда тегеләй була йөриләр. Мин инде кинодан чыгып кайтып киләм, анда яулап алганнар, мәсәлән, малайлар шәһәрдән бер аучыны, ул алар белән сөйләшеп тора, я мотоциклы, я нәрсәсе шунда, люлькалымы, мондыймы. Мин инде беләм, монарга кунырга мискенгә урын юк. Шуңа күрә мин кулынан тотам да алып кайтам. Кайчакта мотоциклсыз булаялар, ништер автобусына килеп кунып, шунда су буенда салкын. Әле бер вакытта әти мәрхүм сораган, анда салкын ишемисеңме? Юк, мин ди бер 100 грамм ишеп куям да йылынып китәм. Ул докторлар әйтә икән, ул кан тамырлары киңәйтеп куя, хатта зыян да китерә ди, ул ишегәндә ярамый икән шулай. Менә шундый хәл. Ул әти мәрхүм безнең бик сөйләп йөрергә яратадыр, сөйләп утырырга, борынгы заманны искә төшерергә. Безгә сөйләсә, без инде аны пластинканы бит 99 тапкыр тыңлыйлар. Исе китмик өчен. Шуңа күрә без аны беләбез.
хатта ул шул мин аны шәһәрдән килгән аучыны я балыкчыны кулына тотып алып киләдерем өйгә, болай оялып тора ул. Шунда каршы алалар, әти шатлана, әни мәрхүм анарга пешкән итне тәкъдим итә, аш тәкъдим итә, чәй. Ул шәһәрдән килгән кеше әйтәләр урыста, когда я ем, я глухой нем, шуңа күрә ул глухой, немой инде тыңлап утыра, әти сөйли, борынгы заманны, шулай инде беләсең, инде алай булгач ул икенче көнне орышмый инде, нәрсә син кинога качып киттең дип. Хаттан да инде шәһәрдән килгән кеше берәүләре аптырап, йөрәкләр эреп киткән, урыслармы, Оренбургдан килгән, әти-әнигә адресын бирделәр. Менә Оренбургда булсагыз, зинһар безгә киргиз кунак булып китерсез. Чөнки алар көтмәгәндә, әле без балалар күп, аяк юырга ул мине Үзәк Азиядә өйрәттеләр. Кишлакта кич сайын. Монда без аякта юмыйбыз, кием белән ята бирәсең шулай, гаилә зур булгач. Шуңа күрә ул аларны кунакларга оппак чиста простыня җәяләре, ул бит шәһәрдән килгән. Безнең вакытта шәһәрдән килгән кеше инде ул олылар яна, шундый дәрәҗәсе, шәһәр кешесе бит ул, безнең авылны шикел түгел. Аның бездә инде вакытта душевой дигән нәрсә юк иде, әмма мунча атнасына бер генә эшлидер. Ул кунак килә, далада пешранып беткән, бер шул пешраны булса да, пешранган булса да, анарга аягында юмышы, өстендә юмышы, алар шул оппак простыняга әни аларны яткызадыр. Шуннан соң хатта ни диде, татарлар да килгән. Алар түргә, түшәкләр белән оппак простыняларга яткызгач, алар инде айда әйтерсең туган булык дип шулай хатта адресларын калдырган, шулай булган. Берсе инде район үзәгеннән бер урыс әти белән сөйләшеп, теге обещать это не значит жениться дип үрчәйтәләр. Ул шундый вәгъдә имеш, килегез, менә миндә суган да күп. Менә бу нәрсә бездә бәрәңге күп үсә, суган юк. Инде район үзәгендә булганда әти кирип чыккан анарга, ул әйтәндә бер ярты кило бирдеме, бер киломе, аз гына бирде, тик суган ди. Инде суынгандыр бәлки. Тегендә ризыклар белән тукланып утырганда инде күң киңелле. Душа моя расширяется диме, берсе әйткән бит әле. Ул бер анекдоттан инде. Шуңа күрә инде соңыдан душа сжимается. Шул әйтәсе килә. Менә авыл кешесе алар кунакчыл. Мин хатта безнең әниебез үскән шунда. Безнең әнинең атасы Ишан хәзрәт булган, 4 хатыны булган, 16 баласы булган. Аның ул Кашпировский кебек давалаган. Шул хатта шул әйткән. Авылда шул беләләр хаттаны, мин карадым әле, вакыты бетмиме, үзелеп калмасмы дип, борчылып туктатып караганым. Шунда мин карасам, Казакстанда Шымкентта торган безнең аны бит әйттем, 16 бала шул әнинең бер туганы инде дисә була, шул Шакира апа килеп, шунда берничә көн бер атнамы торып, мин хәзрәт кызы дип. Ул хәзрәтнең дә авылда бик ул теге риваят кебек булган инде, бабайыбыз безнең ул кешеләрне давалаган, бик күп кешене авылда беләсез инде, даваласа акча алмыйлар бик кайсы вакытта. Чөнки ул хәзрәт атаклы кеше, абруйлы кеше, акча алып берсә инде ямсыз инде ул аны яхшы яктан күрсәтми. Шуңа күрә ул халыкта бик бай булмаган, шуңа күрә аның хакында бик күп төрле хатта риваятлар йөргән. Ул айрым сөйләсә дә була аны. Әле бер вакытта аш уздырганнар, Коран укытканнар, ул ашамаган. Хәзрәт, ник ашамыйсыз? Ул әйткән, бу сезнең нигезгә, кыегызга
піси түшкен деген. Тігілер шанмаған қожасы соңына барып қараса, дұрыста шында піси екен. Бұл қояндар сезген аны. Шунасын менің Одессада абыйым әлі шерлеседі әлі. Ерші Аллаға шүкір 39 жылғы, 37 жылғы ғафу етіңіз. Ол айтадыр, бабай де біздің де құшқан де отны жигірге, аны де уақытында ішлемегенлер де, шуға көре ол ашығып, отқа үстен секіріп, шаба де, ауылға де, ақыра де үйіне, екінші үйіне ме келіп, ақыра де анда де, шығығыз деп. Алар де шул үйден тек тауышын ешіп шықсалар де, бұл ешіліп кеткен де қатта де міне. Міне шондайны көп нәрсені сөйлегенлер. Мен қатта Қазақстанда болдым. Мәрхуменді апам тұрған екеуі шунда Тузово деген станцияда шунда бір қарт бабай, қазақ бабайы мені біліп алды да, мен сөйледім. Міне шундай хазіретінен ұнығы мен ол айтты, әйе, біздің ауылдан Ирақ түгіл, міне шунда граница, грән шик мәселен, дәулет шегі қазір ауақта Рәсәй Федерациясы білен Қазақстан шул шегінде ауыллары яқын. Мен бала шақта де егіт болдым ма, бала шақта ма, сабый шағым ма, яш өсмір болғандыр. Мені де сіздің бабайыңызға жібергенлер, бізді ауылда бір кіші шерлеген, шул бабайың артынан мені жібергенлер, мен шана білен алып келдім де. Шундай болған. Ауылдаш, көрдіңіз алмаған, біздің әне мәрхум мәселен 10 бала өстіріп, шунда айтасы келе, менің оқытушы бар еді бірінші, екінші, үшінші, төртінші сыныфларда. Ол Алман ханымы аны уақытында коммунистлар жетекшілері қаршы болған. Біздің ауылдағы бір орысқа ашу келгенлер, үйленме, ол бет Германиядан соғыс яңа біткен. Абу бәлки шултығы бізден күн яққа ауылдан 8 шақырым алманлар немішлерінің хутыры бар болған еді. Шуннан алған өзіне қатын. Аны енді партиядан да қоғанлар, тағы нәрсе. Шул шерләп, балтырлары юан, тромбофлебит білен азапланғаны, әне бізні даваладаны сүліклер қойдырды. Бір нәрсе алмады. Көп болса, бізді әти мәрхум шүп-шүнгәк деп помидорны яратмайдыры, қиярны өстіртмейдірі, тағы укроп күршіден әне мәрхум алып кіріп, мәрхум Гүлшира ападан алып келсе, неге бұл шүпні меңа ашыма саласын деп, ашқа салма деп ашуланадыр. Шуңа көре бізге помидор ма, қияр ма, нәрсәме шул әне мәрхум сүлік салдырып даваласа, шулар бізге шуны беріп керелер де, берелер бірінші кило помидор, әзірақ қияр, шулай құтылалар бізден. Шуңа көре ауылда бір қашында фәлән ақша деп етмелері. Хатта менің бір абыйым енді мәрхум қызғаншқа қаршы, алар үшеуі Одессада оқып шықты. Бірісі 8 класс тамамлағаш, жамаға 8 класс тамамлағаш. Енді ол нешенші жыллар болғандыр. Алар бізге яшлары бойынша апабыз анаға, бұлар атаға келіп тұра, шөнке алар 20, 22, 24 елға бізде үлкенірек яшқа. Шуңа көре ол анда телевизорлар түзеткен, хатта телевизорлар түзеткен 8 класс білімі білем. Аны әти қарағанда мәрхум мен әлі уақытында мен баянда ирансы келгеш айтадыр, сені тойларға шақыртып арақ шертелер, араққа башың саласын деп менге баян алмады. Мен гитарын яратмайдыр, мен баян гармон яратадыр. Әмма менге шулай болмады мүмкінлік. Шун шекілі ол міне әти мәрхум қарады да, енді Одессадан үлкен абыбыз қайтты. Шунда ішлеп тұрған милиция зор начальнигі болған. Шуңа көре ол аны алып кетелі зинхар дегаш, аны Одессаға алып кетіп, шунда заводта ішлеп ол, кеш білән мәктепте оқып, шулай 4-5 бітіріп, хатта шунасын қайтты ол ана екінші абыйым кетті. Қазір олдағы қызғаншқа қаршы енді мәрхум ковид алып кетті. Ол уақытында әлі дистелер анарға посылкалар жіберді, шунан китаплары. Ол ашлы тоқлы ерген, әмі физика бойынша ол физматны бітірген Ушинскийны емесіміндегі институтны. Шул хатта шул китапларны әлі 28, әлі 38 ме, не посылка. Аны енді бұл бір вақытта тігі абайбыз қайтқаш отпусқа, бұл мұнда тұра. Мұнда тұра, тігі абайбыз студенті кішерәгі ансы Марфлотта қызмет еткені. Шул подводник. Шул анарға
тапшырган bir пачка квитанциялар. Менә фәлән акча чыгып китте, шул посылкалар сиңа китаплар җибәреп дип. Шуны акчасы миңа кайтар дип, шулай бик. Ал сарай тулы ул. Башта bir марҗа бидә торган, асыннан өйләнгәч инде bir фатирга кирде, иске bir татар йортына. Аның алдынан шул безнең сарай тулы китаплар физика буенча, анда да наука и жизнь хатта журнал. Мен аларны кызыксынып, безнең әти мәрхүм нигәдер ул мине теге яратмыйдыр. Мөмкинлек булмады. Журналлар укырга, безнең күрше малайларына ата-анасы костер, нәрсә дигән пионер дигән әллә нинди журналлар хатта яздырадыр. Алар укымаса да амин, безгә бигә яздырмыйдыр. Шуңа күрә мен бу наука и жизнь хатта укып кызыксынадыр. Манда бик кызыгы шул. Тагы сүзлек, кайдан чыккан сүзләр, мәсәлән, этимологический нәрсә словар дигән, шунды хатта шуны да кызыксынып укыган идем. Күп нәрсә истә калды ул укыган нәрсәләр. Менә шулай бик күп китаплары булды. Мин авылны сөйләп киттем инде, җәмәгать. Авыл сөйләп киттем. Без авылда, мәсәлән, тамыр җибәреп, менә күрдегезме, авылда кеше укырга югары уку йортына кирергә тырышмыйдыр, тырышадыр, ничегендә масляная тавтология булып чыкты. Тырышадыр кирергә. Тәвәккәл. Чөнки менә минем Екатеринбургта уккан чакта bir кыз кире алмаган, шунысы заводта авылга кайтмаган, Мордва кызы татар авылыннан. Анасы татарча сөйләшәдер хатта. Авылга уят калырга, кайтырга кире алмаган икән бу университетка дип, авылдашлар бераз күлемсерәр дип, шуңа күрә ул заводта эшләп, 2нче елны тик укырга кергән. Шулай итәләр. Мин дә мәсәлән, ничәнче курста, әле мин хәзер барсам, анда Бәдрәфкә керәм, Бәдрәфтә тәрәзәне күрәм, тәрәзәдә йортны күрәм. Шуны карап торадыр мине. Хатта ул теге нәрсә дигән семантическая особенность русского языка дип баш катырды bir марҗа зав кафедры. Ашум киләдер, мин аңламыйдырым семантика дигән нәрсә икән митәм. Урыс теле булса, никсез урыс телендә аңлаттырмыйс нәрсә икән ул. Семантическая особенность. Шунда теге койрык дип әйтәләр. Ул миңа куркыныч яулады. Куып чыгарырлар сине университеттан, шуны тапшырмасаң дип. Мен анда инде тапшырга киләм, анда вечерний Свердловск баш мөхәррир Ермаков утыра. Бездә бераз эшлидер, укытадыр. Мине газетта материалларым аларда басылып торгач, мине белеп, миңа инде синнән мин сиңа ышанамын, син җиңерсең, син тапшырырсың, курыкма, башың эшләр әле, борчылма дип, шулай миңа инде ничек инде рухымны көчәйтеп куйды ул, ныгытып. Шулай мин аны тапшырдым. Шунда тәрәзәдән карап торадыр мен. Мәйтәм, хәзер кайтам авылга. Әни мәрхүмне үртәп сорыйлар, балаң әллә кайттымы, укый алмадымы әллә дип. Күрдегезме, авыл кешесе ничек? Алар туганнарына көләләр. Фәлән әллә укый алмадымы, кайттымы дип. Тик үртәп кенә яталар. Шәһәрдә андый нәрсә юк, анда күрше, мәсәлән, шул подъездда хатта күрше ни белмиләр, кая барган, кая укырга кергән. Анда хатта безнең ничә балалар, мин авылдан күрмәдем. Безнең факультет, журналист факультетыннан безнең 2 ел арасында 16 кешене күтнә типтеләр, 75 кешедән. Шунда да хатта мин әйтәм, ничек ул, ничек нитергә. Алар бәре һәммәсе шәһәрдән. Шәһәрдә күршеләре хатта белми ул баласы кайда укыганны. Каядыр йөрде дә кайтты ди. Авыл кешесе, бөтен авыл инде тинкәгә тия, хатта тинкәгә тия. Мин әле Казакъстаннан bir ним, апам мәрхүмнең кызы килгән, мин аны йөгереп йөрдем. Бездә теге автогараж бар, шунда йөгереп, машина кирәк, район үзәгенә аны озатырга кирәк. Мин йөгереп йөрим, уже мине өйләндереп куйганнар, анда авылда әңгәмә чыккан, менә бу килен алып кайткан икән дип. Кеше инде бүген генә базарда bir ханым сөйләгән яне. Ул ди фәлән Башкортстанга киткән, аны Төркиядә вафат булган, аны бер кайчанда бармаган ул сәяхәткә беренче тапкыр ди, авыл дөресенә килсә, анда ди электән ничә ел буена йөргән ди, ул Башкортстаннан
нәрсәді әйткәннәр Татарстаннан, ул Башкортстаннан кеше булган, тагы нәрсә дип, мин ул кешеләрне беләм ди, ялган язганнар ди. Шуң кебек бездә дә менә мәсәлән ул авылда җитми мәгълүмат. Шуңа күрә инде шул теге сплетни урысча әйтәләр, шуны сөйлиләр дә торалар, хәтта сөйлиләр торалар инде. Теге авылда җитми, мәгълүмат җитми шул авылда. Шуңа күрә әйтәсе килә җәмәгать ул шул яктан аларның җитмәгән җире бар, әмма авыл кешеләре барыбер менә мин кызганам, авыллар бетеп бара дип, чөнки авылда барасың, авылдашларга кунып китәсең, ата-ана булмагач, авылдашка барып чәй эчеп, күңелләшеп сөйләшеп утырасың. Алар ачык, менә син шәһәрдә кайт, мәсәлән, синең мәсәлән өеңдә, фатирыңда бүтән кеше торсын, ә син кайтта, аларның күршеләргә кер, алар исе китәме? Хәзер мин күзгә ташланмый. Алай ташланса, ул мәсәлән минем элекке менә минем өйдә